Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Rasulillah. Ahlak dərslləri, biz sizin bilan bir neçə dərsni bağışladık kurşı haqına. Həm uzğan dərsdə biz o haqını tamamladık. Bugün köçəbiz şiratdağı haqlarga, ol da bulsa yetimler. Yetimler haqqı, dinimizdə indi big zor urun alıp tura. Big zor urun alıp tura. Lakin kızganış, bugünkü gündə cəmiyyətdə biz bu sünnetni deb aytik mindi, Allahu Teala koygan şuşı haqni kızganış biz yoğaltı derecesinde indi. Yoğaltı derecesinde, çünkü köpçülük kişi hatta yetimnin de kim ikanin bilmey, yetimlerini barlaw yok, yetimlerge nindidir uyuşkan tüste, uyuşkan rəvişdə cəmiyyətdə yardım jetmey. Elbette devlette var programmalar, lakin elbette olğuna jetmeyindi, olğuna jetmey. Şu an göre İslamның bir maturlığı, İslam ahlakının bir kamilligi нәрсе yetimlerini kaygırtı. Birinciden, en birinci sırau indi kim ol yetim? Eğer de толковый словарь русского языка кірсек, енді ғымымен орыс тілінде что такое сирота деген сұрауны қойсақ, анда енді бара yetimlerini ikіге бөлу, бар полусирота, яки әти, яки әни өлсе енді, бір сейсен болса. Бар енді полный сирота, круглый сирота енді. Ikisi de өлген болса. Бізде енді жәмғиятта, ғадетте yetim санала кім? Әти әнисіз балалар. Шулай бет? Әти әнисіз балалар, алар енді yetim санала. Бұрынғы китапларда ол yetim сөзі, әлі ютым, yetimlik, sirotство була енді, ғадатта нешік қойылған. Әйткәннәр, мәсәлән, хайваннарда саналған yetim, әгер де анасы болмаса, yetim саналған. Құшларда ата-анасы болмаса, кішілерде ілігіліктен келген әтisi болмаған бала, ол yetim саналған. Һәм біздің дini бізде де, бойында мен айтам ғұрыф ғадет. Міне кімдір битінде үйренген құшларының тұрмышларын, кімдір үйренген хайванларының тұрмышын, әти енді самец болайынды, стайы, ол яқлаған, сақлаған, лекен көп вақытта ризықны да табушы, башқасында әни болған. Мәселен, шолық арысланларда, башқа хайванларда, шуға күрә хайванларда бір түрлі болған енді аңлатма. Кішілерде болған енді нәрсе атасыз бала, yetim саналған. Çünkü яқлаушысы да, сақлаушысы да, һәм табушысы да ират болған, ата болған жәмғиятта. Һәм біздің dinimizdə де кім ол yetim? Атасыз бала, сабый, атасыз сабый, бәләғатқа ирішкенші, мәсәлән, 20-30 яшьлек ират қыз, ол бетінде yetim саналмай, шулай бет. Ол енді бәлиқ сабыйлықтан шықты. Мына шуңа күрә бәләғатқа ирішкеншіге қадар yetim санала, әнisi исән сау болса да. Әнisi исән сау болса да. Шуңа күрә исламда енді yetim атасын юғалтқан бала. Бәлиқ болғаннан соң, ол енді yetim бола алмай. Бәлиқ болғаннан соң ол yetim бола алмай. Çünkü қайбір бар бит ол, мәсәлән, нелер, нешеге айтырға, қайбір бабайлар бар, мәсәлән, мен yetim деп теге келелер, қайбір үлкен кішілер келелер, мен yetim деп, ол дұрыс түгел енді, бәләғатқа ерішкенше. Һәм мында енді айтырға керек шуны, бәлки аның әнisi күчле кішідір, бәлки аның туғанлары күчледір, бәлки әнисіне яхшы мал қалғандыр, кім әйтмешле, бизнесі бардыр, кірімі бардыр,
Ләкин ничек кенә булса да, әнисе бәлки анда бизнес-вумандыр, ләкин ничек кенә булса да, әти юк икән, булды, ул ятим. Ул ятим санала. Шуңа күрә менә бу инде нәрсә динебездәге аңлатмасы һәм иң әлбәттә гадел, иң дөрес аңлатма шулай була. Әти кеше бу күрсәтә иратның да нәрсәсе? Җәмгыятьтә булган роле. Мәсәлән, кемдер хәзер бүгенге җәмгыятьне күреп, бүгенге җәмгыятьне аңлап, ул нишләргә мөмкин? Ул әйтергә мөмкин. Туктале. Балаларның әниләре бар, бөтен нәрсәсе бар, пособиелары бар. Алар инде тормышлары көйләнгән дип, балаларны ятимгә дә санамаскан. Менә бу иратның җәмгыятьтәге тоткан урыны. Әгәр дә ират бар икән, аның балалары бар икән, аның хатыны бар икән, демәк ул карарга тиеш. Ул аларны якларга, сакларга тиеш. Бер җирдә дә әйтелмәгән, аны дәүләт карарга тиеш дип. Кайчандыр дәүләт пособие бирмәде. Әти-әни хакы кебек. Кайчандыр дәүләт нәрсә? Пенсия түләдеме? Кайчандыр пенсия түләмәде. Гасырлар буенча 1000 ел элек, 500 ел элек бүгенге көндә дәүләттә шундый дәүләтләр бар, алар пенсия түләмиләр. Экономикасы не начар дәүләтләр бар, алар түләмиләр. Аларда нишләсеннәр, ниләр? Карт-кырылар. Аларда нишләсеннәр? Өлкәннәр. Менә шуңа күрә дин һәр вакыт моны карап килде. Балалар әти-әниләрен карарга тиеш. Ират гаиләсен тәэмин итәргә тиеш, якларга, сакларга тиеш, ашатырга, чиртергә, яшәргә урын булдырырга тиеш. Ират юкка чыкты, үлде. Нәрсә? Хатын. Тол хатынга әйләнде, вдова, балалар ятимгә әйләнделәр. Менә шуңа күрә бу әйбер безнең динебездә инде бик зур урын алып тора. Әйдәгез Коръәнгә кайтыйк. Коръәни Кәримдә 20дән артык. Мин инде каядыр карадым, 22 бугай аят санадым. 22, ялгышмасам, 22 24 аят инде санадым. Анда ятимнәр хакы искә алына. Ятимнәр хакы. Бу инде бер генә аят булса да җитәр иде безгә. Шулаймы? Асылда бер генә аят булса да җитәргә тиеш. Ләкин, мәсәлән, аракы харам дигән ачыктан-ачык бер аят бар. Ул безгә җитә. Шуңа күрә монда 20дән артык урында Аллаһы Тәгалә төрле рәвештә безгә исебезгә төшерә ятимнәрнең хакын. Каядыр Аллаһ Тәгалә ятимнәргә изгелек кылыгыз дип әйтә. Каядыр Аллаһ Тәгалә ятимнәргә зулымлык кылу, явызлык кылудан сак булыгыз дип әйтә. Каядыр Аллаһ Тәгалә ятимнәргә ярдәм итегез ди. Каядыр Аллаһ Тәгалә ятимнәрнең малына керә күрмәгез ди. Әклү мәлел ятим дип килә инде, ятимнәрнең малын ашамагыз дип килә, ашый күрмәгез дип килә. Менә шуңа күрә төрле аятлар бар. Без ул аятларга кайберләренә тукталырбыз, 20 ничәсенә дә тукталмыйбыз инде. Каядыр ятим дип килә, берлек санда. Каядыр икелек санда килә. Икелек санда. Каядыр күплек санда килә. Һәр берсенең үз хикмәте бар. Аллаһ Тәгалә булай гына бер качанда җөмлә төзелешен дип әйтәбез инде, сүзләрнең саннарында булай гына куймый. Әйдәгез шул аятлардан башлыйбыз. Бакара сүрәсе 83-нче аят. Менә инде аятны язарга кирәкми вакыт әрәм итеп, аны чөнки карарга була кайткач, шулай бит инде. Бакара 83. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва из ахадна мисаqa бани Исраил. Менә ди Бану Исраил халкы белән бу инде борынгы пәйгамбәрләр халкы шулай бит инде. Сыны Израилевых. Без алар белән килешү төзедек ди. Алардан вәгъдә алдык ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Димәк, ятимнәр хакы без әйтәсе, һәм бу аятта искә алынасы, ул инде бүген генә килеп чыккан, пәйгамбәрбез вакытында гына килеп чыккан түгел. Борынгыдан пәйгамбәрләр ятимнәрнең хакларын сөйләп килделәр. Нәрсә ди? Менә ди без Бану Исраил халкыннан вәгъдә алдык ди. Нинди? Ла тагбудуна иллаллах. Аллаһтан башка бер кемгә дә гыйбадәт кылмыйсыз. Ягъни ла илаха иллаллах, бер Аллаһка гыйбадәт кылу һәр вакыт килде. Бер халыкта Аллаһтан башка ниндидер затка табынмады. Һәр вакыт, һәр пәйгамбәрдә Аллаһ бер диде, Гайса галейхиссалам да, мин Аллаһның улы, миңа табыныгыз дип килмәде. Шулай бит, ул кешеләр китереп чыгардылар.
Шуңа күрә Аллаһтан башка бер кемгә дә гыйбадәт кылмагыз. Киттек. Ва бил валидайни ихсана. Аллаһ хакыннан соң килә кем хакы? Әти-әниләрегезгә изгелек кылыгыз диде. Шулай ук вазил курба, туганнарыгызга изгелек кылыгыз. Әти-әни беренче урында, ләкин әти-әнидән башка, әле абыең бар, апаң бар, энең, сеңлең бар, һәм башкалар. Шулай бит, туганнарга изгелек кылыгыз. Вал ятама, һәм туганнардан соң өченче хак килә, ятимнәр. Әти-әни хакы, туганнар һәм ятимнәр ди. Вал масакин, һәм мискиннәр ди. Демәк, инде баштан башласак, Аллаһка гына гыйбадәт кылу, Аллаһ хакы, әти-әни хакы, туганнар хакы, ятимнәр хакы һәм мискиннәр, ягъни фақирләр, мохтаҗлар хакы инде. Аларга изгелек кылыгыз ди. Ва кулу линнаси хусна, кешеләргә хәерле, матур сүзләр генә сөйләгез ди. Ягъни кешеләргә яман сүзләр, гайбәт, ялган, акырыш-бакырыш булырга тиеш түгел, ялаяк булар, яхшы сүз генә сөйләгез ди. Ва акимус сала, намазларыгызны тыргызыгыз ди. Чөнки пәйгамбәребез генә намаз белән килмәде. Пәйгамбәребезгә кадәр бөтен пәйгамбәрләр намаз белән килделәр. Намазсыз бер пәйгамбәр дә килмәде. Намазсыз бер кашанда шәригать булмады. Бер китапта намазсыз иңмәде. Шуңа күрә Гайса пәйгамбәр дә халкына намаз укыгыз диде, Муса пәйгамбәр дә, Ибраһим дә, Нух та, Адам галейһиссалам да. Намазларыгызны тыргызыгыз. Ва атуз зака, закатларыгызны бирегез. Закат элегилектән килде, байлар һәр вакыт закат бирергә тиеш иде. Һәм нәрсә ди Аллаһ Тәгалә, "Сумма таваллайтум илля қалилан минкум" ди. Ләкин күпмедер вакыттан соң башта килешүне төзеделәр, пәйгамбәрләр, Бәну Исраил халкы, ләкин күпмедер вакыттан соң нәрсә килешүне боздылар ди. Боздылар ди. Намаз укымыйлар, бер Аллаһка гыйбадәт кылмыйлар, ятимнәрнең хакы да китте, әти-әни хакы да, туганнар хакы да китте. Шуңа күрә бик әзләр генә бозмады ди. Борылдылар, кире борылдылар ди. Ягъни килешүне боздылар, ва антум мугридун, һәм сез ди кире кактыгыз ди. Ягъни Аллаһның белән килешүне боздыгыз ди, кире кактыгыз ди. Менә бу аят Бакара 83. Аллаһ Тәгалә менә монда карагыз. Ятимнәр хакын куя кемнәр белән бергә? Аллаһ хакы килә, әти-әни хакы, туганнар һәм ятимнәр хакы. Ятимнәр хакы. Шулай бит, менә Аллаһ Тәгалә инде шул хаклар белән, зур хаклар белән бергә куя, һәм бу да күрсәтә, ятимлек ул инде исламда бик зур урын алып тора. Алга таба без еш укый торган кыска сүрәләрнең берсе Маун. Ал-Маун бирү, подаяние, шулай бит инде. Беренче аят, икенче, өченче аятлар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аъуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Араәйтәлләзи" күрдеңме син ди кемне? Аллази юкәззибу биддин. Кем ди кыямәт көнен биддин, яумуддин. Дин воздаяние дип килә. Ягъни алган әҗәтеңне түләү көне. Изгелек кылдың, менә сиңа түлиләр. Явызлык кылдың, менә син аласың. Дин воздаяние, зарплата көне. Күрдеңме син ди шушы кыямәт көнен ялганга санаучыны ди. Юк, теге дөнья юк. Кем аны барып күргән? Кем аннан кайткан әле? Кыямәт дөрес түгел. Юк ул. Кеше үлә дә бетте. Фазалика аллази яд'у al-yatim. Менә шушы кыямәткә ышанмаган кеше ди, ул ятимне дә нишләр ди? Ятимнең дә хакын кимсетер ди. Чөнки кеше изгелек кылсын өчен, хәтта үзен үстергән әти-әнисен, туган хакларын үтәр өчен кыямәткә иман кирәк. Чөнки күп вакытта кеше нәрсә ди? Бу туганымның миңа бер кирәге юк ди, мин аның белән аралашмыйм, сөйләшмим ди. Аның интерес юк дөньяви. Аның андан акча аласы юк, ул аңа мохтаҗ түгел, тегесе киресенчә мохтаҗ, бер грубиян, шуңа күрә кешене нәрсә шундый туганга барып, яхшы мөнәсәбәт төзетә. Аллаһка һәм кыямәткә иман. Шулай бит. Туганлык җепләрен барыбер ул туганың җүнсез булса да нишләргә кирәк? Ныгытырга, бәйләргә кирәк. Шуңа күрә ул бара. Һәм ятимнәргә дә иң зур этәргеч ятимнәрдән сиңа ни файда? Аның барып башын сыйпасаң, аның атасы олигарх түгел, ни түгел, сиңа әллә ни файда булмый. Шулай бит.
Шуңа күрә син Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ Тәгаләгә иман, кыямәт көнендә моңа бик күп савап булачак. Хәзер күчәбез шул савапларга. Шуңа күрә сине нишләтә? Кыямәткә иман сине ятимнәрнең хакын зурларга этәрә дип әйтәбез инде. Шуңа күрә кыямәткә ышанмаган нәрсә ди? Ул ди ятимнәрне кимсетә ди. Аллаһтан курыкмый. Аллаһтан курыкмаган кеше, әбиләр әйтмеш, Худайдан курыкмаган кеше ул ятимнең малын ашый. Бүгенге көндә бар шундый гаиләләр, үзебезнең татар гаиләләре, мәсәлән, әтиләр үлә, туганнары малларын алып бетерәләр, бизнесларын алалар. Ул бит наследникларныкы бизнес. Анда наследниклар кемнәр? Сабыйлар, алар үзләрен яклый аламы? Юк. Аның ул 12 яшьлек малае калды. Әгәр дә ул КФУда экономический факультет бетереп, баш эшләсә, акча саны белсә, ул бизнесны бирер идеме таратырга? Яки бу акчаларны таратырга бирер идеме? Бирмәс иде. Ләкин ул бирә алмый. Аның әле белеме җитми, аның әле тәҗрибәсе җитми, ул сабый, кеше җитми якларга. Шуңа күрә нишли туганнары алалар, тегесе анда транжирит бетерәләр. Андый хәлләр бик күп. Бик күп. Мысы миңа тиешти, мысы миңа тиеш, алдыйлар, тол хатынны алдыйлар, шулай иттереп нишләр? Малның Аллаһтан курыкмыйлар. Аллаһтан курыккан кеше анда кирми. Шуңа күрә нәрсә? Кыямәткә ышанмаган ятимнең хакын кимсетә ди. Һәм нәрсә? Вала яхудду аля таамил мискин ди, һәм мискиннәрне ашатырга этәрми ди. Ашартырга этәрми ди, мискиннәрне ашатырга кирәк, аларга ярдәм итәргә кирәк, аңа чакырмый, аңа этәрми ди, кыямәткә иман китермәгән кеше. Бу Мәгун сурәсе 1-2, 3 аятьләр. Һәм шулай ук без белгән, еш укыган сүрә Духа сүрәсе. Духа сүрәсендә Аллаһы Тәгалә пәйгамбәребезгә күпмедер сынау килгәннән соң, авырлыклар килгәннән соң, нәрсә диде? Вад-духа. Таң иртә белән ант итте. Төн булса да, тиздән нәрсә җитәчәк? Таң атачак. Караңгылыктан соң нәрсә булачак? Яктылык булачак. Авырлыктан соң җиңеллек киләчәк. Һәм Аллаһ Тәгалә вад-духа диде дә, аннары соң санап китте. Нәрсәләрне? Аллаһның пәйгамбәребезгә биргән ниғмәтләрен. Шулай бит? Син адашкан идең, без сине туры юлга күндердек, син фақир идең, хәерчелектә идең, без сине байыттык, мохтаҗлыгыңны алдык, шулай бит инде. Һәм шуларның шушы ятим идең, шунда бер аят, шулай бит инде. Син ятим идең, һәм без сине нишләттек? Карамак калдык ди. Мы тебя приютили ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, без сине ди үзебез сакладык, якладык ди. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям туганда ук кем булып туды? Ятим булып туды. Ул әнисенең көмәнендә булганда, каядыр 6 ай дип килә инде, ярты ел тирәсендә. Аның әтисе Габдулла үлә. Һәм ул туа, аның инде әтисе дә булмый исем кушарга. Килә бабасы. Шулай бит инде. Абдул-Мутталиб килә. Һәм аңа Мөхәммәд дигән исем бирә. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ятимлектә туды, ләкин Аллаһ Тәгалә бу ятимне, безнеңчә әйткәндә, обижать иттердеме? Юк. Башта бабасы Абдул-Мутталибның йөрәгенә шундый мәхәббәт салды. Мәхәббәтне кем бирә? Чувство. Бер-береңне ярату, бер-береңне кем бирә? Аллаһ Тәгалә бирә. Шуңа күрә Абдул-Мутталибның йөрәгенә шушы ятим балага карата шундый мәхәббәт салды. Абдул-Мутталиб аңа тузанда кундыртмады. Һәм үз балаларына карыйды, аның бит әле уллары күп иде, Габдулла үлсә дә. Аның бит әле башка уллары бар иде, шулай бит. Ләкин пәйгамбәребезне һәр вакыт яклап саклап торды. Ярар, Абдулла үлде, Абдул-Мутталиб үлде. Аллаһ Тәгалә калдырдымы аны? Юк. Абу Талиб килде дә үз баласына бирмәгән мәхәббәтне, үз баласына да бирмәгән ихтибарны бирде кемгә? Абыйсының, бер туган абыйсының улына бирде, племяннигына бирде. Һәм Абу Талиб кулында пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нишләде?
үсте, бәләгатькә иреште. Һәм дөньяны көтәргә, кешеләр белән сөйләшергә, сәүдә итәргә, идара итәргә аңа Әбу Талиб өйрәтте. Шуңа күрә бит инде Әбу Талиб фақир булып, малайын үстергәндә үз малайына авыр булгач, кем аның малайы? Мәшһүр, иң мәшһүр. Кем Әбу Талибның улы? Гали ибн Әбу Талиб. Гали радиллаһу ан, 4 халифның берсе. Шулай бит инде. Пәйгамбәребезнең кеме? Кияүе. Шулай бит инде. Двоюродный була инде. Кияүе, Фатиманың ире. Шулай бит. Шушы Галине пәйгамбәребез барып алды Әбу Талибтан. Бер мин аны үзем үстерәм диде. Чөнки Әбу Талибка авыр иде. Акчасы юк, җитеп бетми тегесе булса. Ягъни рәхмәт йөзеннән инде. Шулай бит. Анда сыңайлык кызын да бирде инде. Шулай бит. Фатимасын да бирде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә санады, фақир идең, без сине байыттык, адашкан идең, туры юлга күндердек, ятим идең, без сине кайгырттык ди, сакладык, якладык ди. Шуңа күрә алга таба нәрсә ди? Фәаммәл ятиме фәлә тaqhar ди. Шуңа күрә ятимне күрсәң ди, кимсетә күрмә ди. Үзеңнең ятим булганыңны онытма ди. Ятимне, менә бу Духа сүрәсендә Аллаһ Тәгалә күрсәтә нәрсәне? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ятимлекнең нәрсә икәнен үз башыннан кичерде. Шулаймы? Менә ул бит инде карасаң, менә аны гел бу темага кирсәм, минем ул гел башыма шул сорау килә иде. Мәсәлән, пәйгамбәребезгә ятим булып үсү җиңел булдымы? Әлбәттә җиңел түгел. Әйткәнебезчә, бүгенге көндә кебек анда пособие бирәм. Әле пособие бирсәләр дә әтине алыштырмый бит инде. Ул теге бер сонсыз, жүнсез әти булса гына инде, может быть, теге дәүләт күбрәк биргән кебек тоелар. Ләкин үз атасын алыштырмый. Нидә дә детдомнарда дәүләт ничек кенә аларны кайгыртса да, нинди генә социаль программалар, пакетлар эшләсә дә, алар әтине алыштыра алмый. Шуңа күрә миндә гел сорау туа иде. Аллаһ Тәгалә иң яраткан кылы Аллаһның иң яраткан мәхлугы кем? Пәйгамбәребез Мөхәммәд. Пәйгамбәребезне яраткан кебек Аллаһ бүтән бер кемне дә яратмый. Бер пәйгамбәрдә андый дәрәҗәдә түгел, пәйгамбәребезнең дәрәҗәсендә бер фәрештәдә, Җабраилдә андый дәрәҗәдә түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә теләсә пәйгамбәргә инде бер әти табылыр идеме? Табылыр иде. Әти кочагында Аллаһ үстерер иде, ләкин пәйгамбәрнең өчен бу авыр булса да, аның дөньяга чыккач пәйгамбәр булып, аның вазифасы, әдресерәге миссиясы ул миллион раз больше булды. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нишләде аны әтисезлек белән? Тәрбияләде. Мөхәммәд пәйгамбәр күп авырлыкларны үз башыннан кичереп, татарда нинди әйтем бар? Ачның хәлен тук белмәс. Сытый голодному не товарищ. Пәйгамбәребез шуны үз йөрәге аша үткәрмәсә, ул дәрәҗәдә ятимлекне кешеләргә җиткерә алыр идеме? Юк. Шуңа күрә пәйгамбәребез корбан булды. Ләкин карагыз, шушы хәлгә төшкән күпме сабыйларның хакын пәйгамбәребезнең менә шушы качандыр ятим булуы шуларның хакын күтәрде. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтеп кенә, яки Җабраил фәрештә ишетәсеңме Мөхәммәд, ятимнәрне оныта күрмә дип кенә, бәлки андый дәрәҗәдә ул теге да мозга костей дип әйтәләр бит инде. Бүтән җилегенә кадәр үттәнең ятимлек ул бик авыр бер. Шуңа күрә карагыз, хәтта сөт әниләре килделәр бит алырга. Беркем аңа карамады. Ни өчен? Әтисе юк, крышасы юк. Әтисе юк. Димәк, аның өчен җүнне башлы акча бирүче дә булмаячак. Аның баласын имезгән өчен, тәрбияләгән өчен аларның кадерен белүче булмаячак. Шуңа күрә бөтенесе килделәр дә, юк, атасыз бу. Атасыз бу.
Шуннан инде алыр калмагач, буш китмәс өчен Халимә инде кире барып, әйдә алыйк инде диде. Ләкин алу белән нәрсә китте? Бәрәкәт ява башлады. Иң зәгыйф, иң мискин ишәк бөтенесен уза башлады. Бер җирдә күршеләрдә ширәм юк, яңгыр юк, буларга яңгыр. Буларның сарыклары симез, җилемнәре тулы. Аны инде алар шундук нишләделәр? Күреп, шундук сизеп алдылар. Бәрәкәт шундук буларга килде. Ятимнең бәрәкәте. Шулаймы? Ятимнең бәрәкәте. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям менә бу ятимлекнең ачысын шул кадәр татыды. Карагыз. Ул инде ир булып, пәйгамбәр булып, каядыр Мәккәдә, Мәдинәдә урам буйлап барганда бер ятимне күрсә, аның йөрәге ярылайды. Йөрәге ярылайды. Ул, булар ятимнәр инде дип китә алмады. Ни өчен? Чөнки үзе әнә шундый ятим иде. Ул яклаучы, саклаучы, ата, кайгыртучы ата күрмәде. Әле бит ул гына түгел. Әнисе дә үлде бит әле. Шулай бит. Аллаһның хикмәте. Менә шуңа күрә ул әни хакын зурлады. Шуңа күрә ул сөт әнисе килгәндә дә Халимә чапанын салып җиргә җәя иде. Астына әйбер җәя иде, утырсын дип, үз әнисе булмаса да. Шулаймы? Сөт әнисенә дә. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез шушы әйберләрне кичергәнгә күрә бу хакларны күтәрде. Шуңа күрә бер дә булай гына түгел. Бүгенге көндә дә мәсәлән карыйбыз, фондлар белән эшлибез бит инде, балаларны давалый торган фондлар бар, онкология белән көрәшә торган фондлар бар, ДЦПлар белән күп фондларда иң нык катнашып йөрүчеләр кемнәр? Үзләре шул хәлне күргән, үзләре шундый баланы үстергән, үзләре шуның аша үткән кешеләр, реабилитационный центрлар ачалар, ниндидер фондлар ачалар, йөзләгән, меңләгән кешеләргә ярдәм итәләр. Ни өчен? Чөнки ул үзе шуны үз башыннан кичергән. Үз башыннан кичермәгән, ул аны аңлый алмый. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә бәлки менә ул хатын-кызга да, ул иргә дә бәлки нәрсә? Шушы сынауны биргәндер, кешелеккә аның бәрәкәте килсен өчен. Менә күп кенә карагыз, урыс, татарлар, башка милләтләрдә. Башта үзе шуны үткән. Аннары соң буларның нәрсә үткәнен белеп, белмәгән кеше белми ул. Мәсәлән, авыру бала күрмәгән кеше, ул аны аңлый алмый. Ул аңлый, ул да сезгә шулай авырдыр, ул аны үзе үтмәгән. Менә шуңа күрә алар фондлар ясыйлар, шуңа күрә поддержка детей больных онкологией, анда костный мозг белән ДЦП, шуңа күрә алар аны эшлиләр. Үзләре шуңа үткән. Пәйгамбәребезгә дә карагыз. Аллаһы Тәгалә сөйкле пәйгамбәребезнең ничек әйтергә, ничек диләр әле? Тяжело в учении, легко в бою. Аллаһы Тәгалә пәйгамбәребезне әзерләде шундый вазифага, андый вазифаны пәйгамбәребезгә кадәр беркем дә күтәрмәде. Һәм аннан соң да күтәрмәячәк. Бу иң авыр, иң әһәмиятле. Это самое тяжелое и самое нәрсә? Сложная и самая важная миссия. Бер пәйгамбәр дә андый миссияны күтәрә. Пәйгамбәрләр килделәр, тапшырдылар, киттеләр, пәйгамбәрлек бетте. Бу пәйгамбәр Аллаһы Тәгаләнең соңгы мөрәҗәгатен хәзер ирештерәчәк. Һәм башка пәйгамбәрләрдән айырмаларга килгәндә карагыз. Беренчесе, һәрбер пәйгамбәр килде үз халкына. Бу авылның үз пәйгамбәре, ул отвечает үз авылы өчен. Хәзрәтләр кебек, бу авылның үз хәзрәте. Менә бар күршедә шәһәр, аның үз пәйгамбәре бар. Ограниченныймы, шикләнгәнме? Пәйгамбәребез килде бүтән галәмгә. Әле кешеләргә генә түгел, җиннәргә дә. Бүтән милләтләргә, бүтән халыкларга. Җир шарында күпме генә кеше яшәсә, бу беренчесе. Ничек зурайды, шулаймы? Әһәмият зурайды. Бүтән халык, бүтән милләтләр, аларның гореф-гадәтләре бар. Монда булар кояшка табынып өйрәнгән, булар путларга табынып өйрәнгән, булар суга табынып өйрәнгән. Бүтәнесенә килде. Икенчесе тагын да зур монда география. Кыямәткә кадәр.
Пәйгамбәребез киткәнгә 1000 ел. Без бүген пәйгамбәр юлында. Һәм дөнья беткәнче пәйгамбәр юлы дәвам итәчәк. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребезнең слишком зур иде вазифасы. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аның курсларында молодого бойца аныкы иң авыр булды. Иң каты булды. Шуңа күрә ул ачлыкның нәрсә икәнен белдеме? Ач кешегә сөйләгәндә, конечно, білді. Сахабалар бір таш бәйләгәннәр иде. Пәйгамбәргә киләләр, я Расулаллах, ашыйсыбыз килә. Күлмәген күтәрде, монда таш бәйләнгән, авыр туны киметергә. Таш, менә шәвыртканда мендәр куеп ятабызмы? Менә шуның кебек ачлыкның әзрәк интек авырттыруы кимесен өчен таш бәйләделәр чүпрәк белән. Пәйгамбәрбез күтәрде, анда ничә таш? 2 таш. То есть сез кичергәнне мин 2 мәртәбә күбрәк кичерәм. Хәтта Гайша авыртканда башы, Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Без пәйгамбәрләрнеке катарак авырта диде. Пәйгамбәрнең кулы авыртса да, гади кешенекенә карый күбрәк авыртты. Шуңа күрә Аллаһ аларны әзерләде бик зур вазифага. Менә мәсәлән, кемнедер әзерлиләр президент булырга. Аны бит инде килде китте, уку йортында укытмыйлар. Шулай бит, иң авыр, иң көчле программа белән. Чөнки бу кеше мәсәлән милләтне, халыкны, шәһәрне манда җитәкләргә тиешкә. Аңа әлбәттә сынаулар күбрәк булачак. Или мәсәлән космонавтларны космоска җибәргәндә ничек кенә тикшермиләр. Бер әйберсе подвайт итсә, нәрсә бетте. Ул бәлки әллә нинди акыллы кешедер, но сәламәтлеге түзмәде, нишләде? Сөтчүп калды. Менә шуның кебек Аллаһ Тәгалә әзерләде аны. Иң зур вазифага һәм иң зур сынауларында ул үтте. Шуңа күрә ул белде әнисезлекнең нәрсә икән. Ул белде әтисезлекнең нәрсә икән. Шуңа күрә әти кадерен белергә өйрәтте. Әни кадерен белергә өйрәтте. Монда через какие-то жертвы Аллаһ Тәгалә әзерләде бүтән аның бәрәкәтен бүтән халыкка. Аннарысын бит инде менә әгәр дә тактада инде күрсәтә алмыйм. Кешелек хронология человечества менә күрсәт әйткәнем бар инде. Адәм Нухлардан башлап пәйгамбәребезгә хәттик. Монда 124 мең пәйгамбәр килде. Пәйгамбәребездән соң кыямәт көненә кадәр күпме халыклар, милләтләр булачак. Менә пәйгамбәребез шушы ятимнәр, ятим балалар хакын һәм тол хатыннар хакын күтәрде флагны шундый дәрәҗәгә. Ул флагның 1000-га кадәр андый дәрәҗәгә күтәрелгәне юк. Пәйгамбәребез тол хатыннарны һәм ятим балаларның хакын күтәрде шундый дәрәҗәгә. Нух пәйгамбәр вакытында андый дәрәҗә юк. Ибраһим вакытында андый дәрәҗә юк. Муса вакытында, Гайса вакытында андый дәрәҗә юк. Һәм әлбәттә пәйгамбәрдән соң андый дәрәҗә булмаячак. Чөнки пәйгамбәрдән соң нәрсә? Ярагайган сайын ул төшә. Кыямәт көненә кадәр Аллаһ дип әйтүче калмас диде. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез моны үз башыннан кечерергә тиеш иде. Бу иң авыр, ләкин иң үтемле дәресләр булды. Шуңа күрә Мәккәдән, Мәдинәдән барганда пәйгамбәр, вообще-то ул бит не? Халиф. Аның дәүләте бар, аның мәшәккате бар, аның эше күп, шулаймы? Булай да ничә генә ел Аллаһ Тәгалә бирде? 23 ел. Әле ул хиҗри белән тагын да әзрәк. 22-гә якдан әзрәк арта, шулаймы? Шуңа күрә нәрсә? Булай да әз вакыт. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям биреп бетергә тиеш. Ләкин бара юлдан сахабалар әйтә, бер кара тәнле, жуылмаган, тузанланган бер ятим килеп кулыннан тота иде ди. Һәм ниндидер мәшәккате белән аны алып китә иде ди. Ул менә шулай ияреп аңа китә иде ди. Ул анда барып нәрсәдер күрсәткәндер инде аңа, нәрсәдер сөйләгәндер инде аңа. Пәйгамбәр шуның артыннан барай. Шуңа күрә ул әйтми иде, минем каралы эшләрем күп бит инде. Или каралы минем фәлән замым. Әбу Бәкер баралы, яки Гомар бар. Гали кил баралы. Юк, менә шулай итеп ул кулыннан ияреп аның белә китә. Может, ул аны өенә чәй эчәргә чакыргандыр инде, кем белә. Может, башка берәр может аларак малайлар кем әйтмешләр бирҗәй иткәннәрдер аны. Менә шулай пәйгамбәрне алып китә, ул шул артыннан барай. Менә ул аны үзе кичермәсә, нәрсә? Ул андый дәрәҗәдә булмас. Һәм флагны да андый дәрәҗәгә күтәрмәс иде. Шуңа күрә бүген дә без ятимлекнең, тол хатыннарның әти-әни хакы, әгәр дә без шын дәрәҗәсен күрәсебез килсә, безгә кайтырга кирәк 7нче гасырга. Пәйгамбәребез күтәргән флагларга. Бүгенге түгел, анда каядыр бер картасына күчерде дә ятимнең елга бер мәртәбә миннән дә ятимнәргә яхшылык кылучы юктыр инде дип куанып яшәде. Алай булмый. Менә безгә кайтырга кирәк. Менә эталон.
Менә безнең ни? Шаблон. Шуңа күрә бу нинең Духа сүрәсенә кайттык. Фа аммал ятима фала тaqhar. Шуңа күрә ятимне кимсетмә диде. Шулаймы? Ибн Касир шушы аяткә тәфсирдә нәрсә дип әйтә? Син дә кайчандыр ятим булдың ди. Һәм без сине якладык, сакладык ди. Ятим булгач ди. Шуңа күрә үзең дә хәзер ди. Ятимнәрнең хакын кимсетмә, кимсеттермә ди. Ла тузиллуху ва ла танхарху ва ла тухинху ди. Аларны кимсетмә ди. Аларга тавыш күтәрмә ди. Грубит итмә ди. Валакин ахсин илейхим ди. Аларга изгелек кыл ди. Ва талаттаф бихи ди. Һәм аларга мәрхәмәтле бул ди. Йомшак бул ди. Ятимнәргә карата ди. Бу инде Ибн Касирның шушы Духа сүрәсе 9-нчы аятка тәфсирендә. Ягъни үзеңнең ятим булганыңны Аллаһ Тәгалә әйтә бит. Син ятим булдың ди, шуны онытма ди. Һәм шуңа күрә ятимнәргә дә яхшылык кыл ди. Монда Аллаһның хикмәте шунда. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә теләсә пәйгамбәребезгә генә инде әти табылыр иде. Шулаймы? Ләкин монда хикмәт зуррак. Пәйгамбәрдән дә ятимнәрне күбрәк яратучы. Пәйгамбәребездән дә ятимнәргә карата мәрхәмәтле булучы кеше юк һәм була алмый. Була алмый. Иң мәрхәмәтле, иң аларны яратучы, иң аларны хөрмәт итүче булды пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Киттек хадисләргә. Сахл ибн Саъд исемле сахаби радиллаһу анһу әйтә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди. Ana min ve kafilul yatim hem ятимне үз карамагына алган кеше, я и тот, кто опекает сироту ди, кахатайни фил джаннати хакада ди. Джаннатта менә шушылай булырбыз ди. Һәм Сағат әйтә, Сахл ибн Сағат әйтә, пәйгамбәребез қолын күтәрде дә 2 бармагын күтәрде ди. Кайсы бармаклар? Иман бармак һәм урта бармак. Шулай бит инде. Иман бармак һәм урта бармак. Менә шушы 2 бармагын күтәрде дә җәннәттә менә шушылай бергә булырбыз дип әйтте ди. Мин һәм ятимне тәрбияләгән кеше җәннәттә менә шушылай бергә булырбыз дип 2 бармагын күрсәтте ди. 2 бармагын күрсәтте ди. Бу Бухари риваятындагы хадис. Шуңа шаган хадис Имам Муслимда килә. Моны безгә кем тапшыра? Угадайте. Абу Хурайра. Абу Хурайра нәрсә дигән сүз? Кошечки була инде. Песиләрнең песи әтисе инде. Кошечки, котенка була инде. Ни өчен ул шулай булган? Ул инде гел бәләкәй песи баласы күтәреп биргән. Кай вакыт кешеләр күрмәсен дип, аны монда җиңенә тыгатырган булган. Һәм инде кайбер җирдә пәйгамбәр дип әйтә, ләкин пәйгамбәр Аллаһу алам, пәйгамбәр булырга тиеш түгел. Әтисеме кемдер аңа Абу Хурайра дип кушкан. Абу Хурайра, син псиләр әтисе. Чөнки гел пси балалары белән җиргән инде. Шулай ашатып аларны, кашырып шунда ниенә. Үзенең исемен кем белә? Абу Хурайра. Абу Хурайраны бөтен кеше белә. Абдурахман була исеме. Абдурахман. Кара, исеме билгеле дә түгел, шулай бит. Абу Хурайра дип кирип калган тарихка. Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди. Кафилул ятим ди. Ятимне тәрбия кылучы ди. Карагыз, менә монда хәзер бик важный момент бар. Важный момент. Ул аның үз ятиме буламы ди? Әллә шит ятим буламы ди? Карагыз, бүлде. Бар үз ятиме, бар шит ятим. Без аңа кайтачакбыз әле. Димәк, категория 2 төрле. Үз ятимнәрең бар, шит ятимнәр бар. Ничек кенә булса да ди, ана ва хуа ди кахатайни фил җанна. Ул һәм мин ди җәннәттә менә шушылай бергә булырбыз дип 2 бармагын. Иман бармак һәм урта бармакны күрсәтә. Менә без бергә булачакбыз ди. Бу хадис Имам Муслимда килә. Карагыз, 2 хадис. Шулай бит инде. Берсендә кыскарак ятим генә дип килә. Икенчесендә ятимне 2 категорияга бүлә. Нинди? Үзеңнеке һәм шитнеке. Димәк, бар ятим үзеңнеке, бар шитнеке.
Моңа әле без кайтачакбыз, но әйдәгез, не инде, кирип тиз генә аңлашып китик. Ничек аны аерырга, үзеңнеке һәм читнеке? Мәсәлән, синең бер туган абыең үлде. Яки Алла сакласын, энең үлде, аның балалары сиңа кемнәр? Племянниклар. Ләкин алар ятимме? Ятим. Булар синең ятимнәрең. Булар синең. Яки Алла сакласын, синең улың үлде. Һәм калды кемнәр? Алар синең оныкларың, ләкин алар ятимнәр. Абдул-Мутталиб кулына күтәреп Мөхәммәд дип исем кушты кемгә? Оныгына, ләкин ул ятим иде. Әтисе юк, ул ятим. Шуңа күрә үз оныгыңда, Алла сакласын инде, андый хәлдә бала кайгысы күргәнмәсен, ләкин үз оныгыңда сиңа үз ятимең булырга мөмкин. Племяннигең, двоюродныйларың үз ятимең булырга мөмкин. Шулай бит инде. Шуңа күрә ятим. Мәсәлән, берәүнең әтисе үлде. Ир егетнең. Аның сеңлесе калды кичкенә, сабый. Ул аның бер туган сеңлесе, ләкин шул ук вакытта ул кем? Ул ятим. То есть син ярдәм итеп сеңлеңә, әле син аласың нинди савап тагын? Ятимгә ярдәм иткән савап. Мәсәлән, кемнеңдер гаиләдә әтисе үлгәндә, ул калган абыйсы кулына, апасы кулына калган. Һәм ул үзенең бер туган инесен, сеңлесен үстереп, әти-әнисе. Мәсәлән, мин беләм, шундый гаиләләр әтисе дә, әнисе дә үлде. Һәм калды апага, апа өстендә калды. Яки мәсәлән, тетя өстендә Абдул-Мутталиб Абу Талибка тапшырып киткән кебек. Менә шуңа күрә нәрсә үз ятимыңны үстерүдә ятим савабын бирә. Шуңа күрә нәрсә диде? Үзеңнеке буламы ятим, әллә читнекеме? Читнеке аңлашылайын. Шаймы? Бөтенләй сиңа туганлыгы юк, ләкин ул бер чит кешенең баласы, әтисе үлде, ул ятим сиңа. Нәрсә диде? Ул һәм мин җәннәттә менә шулай бергә булачакбыз диде. Ике бармак, шулай бит инде. Нәрсәне аңлата Пәйгамбәребезнең менә бу ишарасы? Әгәр дә Пәйгамбәребез җәннәттә бергә булырбыз гына дисә дә, әле ул кадар истә калмас иде. Шулаймы? Шуңа күрә Пәйгамбәребезнең ниләре, жестикуляция дип әйтик миндә, ул еш кына хадисләрдә ул нитә? Үз өлешен бирә, үз краскаларын бирә. Мәсәлән, кай вакыт Пәйгамбәребез кемгәдер киңәш бирер алдыннан башта кулын аның җилкәсенә куя. Яки аның кулын үз кулына ала. Карагыз, монда бит целый ни бара. Һәм без кино караган кебек Бухарины, Сахих Бухарины укыйбыз. Имам Ахмадның хадисен укыйбыз. Без кино караган күз алдына китерәбез. Менә килде бит тегене, зина кыласым килә дип. Сахабалар кылычларын чыгардылар. Пәйгамбәребез аңа шундый насихат биргәннән соң дуга кылды. Дуга кылганда, әйдә утыралы дуга кылам димәде. Кулын күтәрмәде. Нишләде? Тегенең күкрәгенә куйды. Менә бу әйбер бөтен кешенең күз алдында калырга тиеш. Пәйгамбәребез кулының күкрәгенә куйды һәм аңа 3 әйбер сорап дуга кылды. Иншалла, өчесе дә кабул булды. Менә шуңа күрә монда дагы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бу ике бармак дигәнең хикмәте бар. Беренчесе, нинди хикмәт? Галимнәр әйтәләр, Пәйгамбәр белән бер дәрәҗәдә булыр дип аңларга ярамый. Чөнки Пәйгамбәрнең дәрәҗәсендә ничә генә кеше була? Бер генә кеше була. Бүтән бер кемдә Пәйгамбәр дәрәҗәсендә була алмый. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм җәннәтне күргәч, өстә бер урын күрде. Бу нинди урын дигәч? Василә диде. Шулай бит, Василә дигән урын. Һәм нәрсә диде? Мин өмитләнәм диде. Я надеюсь, Аллаһ Тәгалә мине шул урынга, ул бер генә кешегә насип. Шуңа күрә кем миңа шул урынны сораса, аңа минем кыямәт көнендә нәрсәм булыр диде? Шафагатым булыр диде. Шуңа күрә гел Аллаһтан сорарга кирәк. Раббым, сөекле пәйгамбәреңә Василә дигән урынны бир дип инде. Азан дугасында да бар име? Ати Мухаммадан ал-Василә. Бир аңа Василәне дип әйтәбез. Шуңа күрә Пәйгамбәребез менә шулай бергә булырбыз дигән сүз пәйгамбәр белән бергә түгел. Бер пәйгамбәр дә хәтта андый ул дәрәҗәдә була алмый. Пәйгамбәребез генә бер генә затка шундый дәрәҗә биреләчәк. Бер генә ул пәйгамбәребез генә. Әмма менә бу нәрсәне аңлата. Монда галимнәр әйтәләр.
Мәсәлән, Хафиз ибн Хаҗар, бу инде хадисләрне аңлаткан зур галим, нәрсә дип әйтә? Пәйгамбәр белән ятимне тәрбия кылучы арасында бармы тагын? Бу ике бармак арасында бармак бармы? Пәйгамбәр былай итеп тә әйткән булыр, шулаймы? Ләкин нәрсә диде? Менә шулай икәү диде. Булар арасында юк. Димәк, пәйгамбәрдән соң килә моның дәрәҗәсе. Бу кичкенә дәрәҗәме? Җәннәт. Аның капкасы гына, бер илдән, бер шәһәрдән икенче шәһәргә диде. Аның капкасы гына. Җәннәтне күз алдына китереп булмый. Анда дәрәҗә күп, ләкин шуңа карамастан, карагыз, пәйгамбәребез. Шуңа күрә беренче аңлатмасы, галимнәр нәрсә диләр? Арада бармак юк, димәк, бүтән кешеләр булмый. Пәйгамбәрләр һәм менә бу ятимнәрне тәрбия кылучылар шул дәрәҗәдә булачаклар. Бик якын инде, пәйгамбәребезгә якын булачаклар. Бу беренче мәгънә. Икенче мәгънә, ике барма якын бер-берсенә. Бу ике якын дигән сүз, алар ул пәйгамбәргә иң якыны булачак. Анда пәйгамбәр башка дәрәҗә, ләкин ул пәйгамбәрләргә иң якын дәрәҗәдә, иң якын урында булачак инде. Бу да күрсәтә нәрсәне? Шуннан да бик зур дәрәҗә бирелә ятимнәрне тәрбия кылучы, ятимнәргә ярдәм итүче. Һәм монда хәтта галимнәр шундый сүзне әйтәләр. Әгәр дә исламда, ислам әхлагында ятимнәр турында бер аят иңмәгән булса, ничә аят иңде әле? 20-дән артык, шулай бит? Бер аят иңмәгән булса, бүтән бер хадис килмәгән булса, менә шушы бер генә хадис килгән булса, менә бу хадис, шулаймы? Менә бу җитәр иде ди. Уже больше юк уже ни. Нужды нет уже. Менә шушы җитә. Әгәр дә син пәйгамбәр янында булсаң, пәйгамбәрдән ерак түгел. Җәннәттә, ул җәннәткә кересең дими бит. Җәһәннәмнән котылырсың дими. Җәннәтнең дә иң югары дәрәҗәсендә булачаксың. Менә миңа якын ди. Менә шулай булачакбыз бергә. Минем күршем булачак. Карагыз. Бу инде күрсәтә нәрсәне? Бу инде иң югары дәрәҗәне күрсәтә ди. Кешегә ди үлгәнче ятимнәргә хезмәт итәргә, ятимнәрнең дәрәҗәсен күтәрергә менә бу хадис җитә дип әйтәләр. Шушы бер хадис җитә диләр. Ләкин әле хадисләребез күп. Аятларыбыз да 20-дән артык. Бу бер мәгънә инде. Карагыз. Икенчесе. Безнең азрак вакыт бар әле. Икенчесе. Ибн Баттал, зур галим, рахимахуллах, әйткән. Мөмин кеше ди, әгәр дә иманлы кеше ди, әгәр дә шушы хадисне ишетсә ди, әлбәттә ул җәннәткә керү өчен һәм пәйгамбәргә якын булу өчен ди, көченнән килгән бөтен эшен эшләргә тиеш ди. Менә шушы хадисне ишетә икән ди, ул ди тырышырга тиеш. Шушы пәйгамбәребезнең бергә булырга тырышырга тиеш ди. Пәйгамбәрләр белән бергә булырга тиеш ди. Чөнки ахирәттә ди, ахирәт зур бит инде ул. Шулай бит, җәннәтнең катлары, анда фирдәүс җәннәтләре. Моннан да зур дәрәҗә юк ди. Моннан да зур дәрәҗә ди, бер бүтән гамәлгә дә вәгъдә ителмәде ди. Карагыз, пәйгамбәр белән бергә булу, бу уже ни? Всё. Это высшая степень җәннәттә. Бу даже фирдәүс кенә дә түгел. Бу фирдәүснең дә иң самый престижный район җәннәтнең. Карагыз, ул бит менә Асия. Кемнең хатыны әле? Фиргаунның хатыны. Теге Асия түгел, безгә йөри торган. Үлгәндә нәрсә дип дуа кылды? Тагын нишә диде? Рабби ибни ли бәйтән индәкә фил җәннә. Раббым, үзең яныннан җәннәттә безгә миңа йорт сал диде. Җәннәт зур. Җәннәтне чагыштырып булмый менә бу ниләр белән. Планета Земля, юк, планета Землядан ул бераз гына зуррак булачак. Җәннәттә иң түбән дәрәҗәдәге кешегә Аллаһ нәрсә диде? Менә җир шары күпме сыйдырса, шуның кадәр бирәм, тагын 10 мәртәбә арттырам дип, теге көлеп җибәрде ди. Раббым, нигә мине мыскыл итәсең дип әйтте ди. Син бит галәмнәр Раббысы, сиңа килешми мине мыскыл итәргә. Юк, Аллаһ Тәгалә
шушы җир шарыннан 10 мәртәбә арттырып бирәм ди. Бу иң түбән дәрәҗә. Шуңа күрә ничә сутый дип әйтеп булмый инде. Ничә сутый синең җирең булыр? Ничә миллиард гектар, анда Аллаһ кына белә. Шуңа күрә җәннәттә урын күп, ләкин Асия нәрсә диде? Сиңа якын булырга диде. Сиңа якын булырга диде. Аллаһка якын, Аллаһның рәхмәтенә якын булырга. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә без әйтмибез җәннәттә яши дип. Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел, ул аның мәхлугы. Аллаһ мәңге булды, җәннәткә хәтлектә булды. Шулай бит җәһәннәмгә кадәр дә Аллаһ мохтаҗ түгел, ләкин сиңа якын булу, синең рәхмәтеңә, синең кодрәтеңә, синең нигъмәтеңә якын булырга диде. Монда дагы пәйгамбәргә якын булу. Шулай бит инде, Аллаһның рәхмәте. Менә Ибн Баттал әйтә, бу хадисне ишеткән ди, бөтен көчен куярга тиеш ди. Шушы дәрәҗәгә ирешергә. Чөнки тагын бер әйтәм, ахирәттә моннан да зур дәрәҗә юк бүтән. Пәйгамбәр янында булу, бетте, бу инде высшая степень. Пәйгамбәрләр белән бергә булу, бу уже высшая степень инде. Алга таба. Тагын бер бик кызык әйбер бар иде. Нәрсә ул? Ятимне тәрбияләү. Нәрсә керә? Опекать ятимне. Әлбәттә, аның иң беренче ничекләре пирамида Маслоу диләрме? То есть иң беренче кешенең нишләргә кирәк? Естественные потребностьларын надо снять, надо убрать. То есть, әгәр дә мөселман кешесенә килгән икән, хәзрәткәме, имамгамы аш кеше, иң беренче аны ашатырга кирәк. Шулаймы? Мәсәлән, кешенең ашарына юк, ул бүген иртән дә ашамаган, кич тә ашамаган, сиңа килә, син әйтәсең, брат, сиңа ураза тотырга кирәк. Ураза саваплы. Бу вообще көн сайын ураза. Ул аш. Шуңа күрә нәрсә? Башта син аңа нәрсәдер акыл өйрәткәнче, аны ашат. Шулай бит, бер сүз. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям нәрсә диде? Мәдинәгә күчкәч, ашатыгыз кешеләрне диде. Кешеләр аш, ашатыгыз аларны. Үзегез генә ашамагыз, ашатыгыз. Башта тамаклары туйсын. Шуңа күрә естественные потребности иң беренче ашатырга. Аны, мәсәлән, кешенең ашарына юк, ашамаган ничә көн, син аңа вагаз сөйләп утырасың. О каких-то высших вещах, да? Пока дважды 2 4 ашат син аны. Күзләре ачылсын, сиңа аннан нәрсәдер әйтерсең. Шуңа күрә ашату, киендерү, аңа каядыр ниндидер яшәү урыны булдыру. Мәсәлән, юк икән, анда снимать итәсеңме, каядыр урнаштырып торасыңмы. То есть элементарно башта ятимнең надо снять. Вообще мохтаҗның да беренче чиратта тора. Иң беренче элементарный шушы потребностьларны надо снять. То есть аның зарури булган. Аннарысын инде китә нәрсә ашату гына түгел, аны тәрбия кылу. Аңа нәрсәдер өйрәтү, билем бирү. Чөнки син тормыш күргән, бәлиг булган, син бит сабый түгел. Аллаһ Тәгалә сабыйларга кушмады бит ятимнәрне карарга, шулаймы? Инде тормыш күргән өлкәннәргә кушты. Шуңа күрә нәрсә эшлисең, син беләсең. Бу ятимне ашату, ишертү генә җитми. Маңа нәрсәдер хәзер өйрәтергә кирәк. Шулаймы? Аны укытырга кирәк. Чөнки бу наверняка гомер буе мохтаҗ, фақир булачак, әгәр дә аның нәрсәсе булмаса, билеме булмаса, һөнәре булмаса, шулаймы? Мәсәлән, элек заманда гомергә мәктәп булмады. Бүген ярабыз, так мәктәпкә кирсен, так укытырга кирәк, институт, все понятно, бүген бар. Ә кашандыр институтта булмады, мәктәптә булмады, бер нәрсә булмады. Аңа һөнәр кирәк. Шуңа күрә кулына тотып нәрсәдер эшләтергә кирәк, кәр җинүрегә өйрәнергә тиешме ул. Нәрсәдер ясарга, кузнец буламы, башкасымы, то есть аңа кулына бирергә кирәк нәрсә? Профессия, һөнәр. Чөнки син беләсең, әгәр дә аның һөнәре булмаса, башкасы булмаса, эш сөючән булмаса, ул хәерче булачак. Шуңа күрә тәрбия. Шулай бит инде. Әлбәттә, тәрбия дөньяви гына була алмый. Без аның дөньядагы матур тормыш, дөньяда иҗмах төзеп, әгәр дә ахирәттә җәһәннәм булса, ул да дөрес түгел тәрбиядә. Шуңа күрә нәрсә? Ахирәтне җиткерү, бу халал, бу харам, Аллаһка иман, Аллаһы Тәгалә бар, фәрештәләр бар, җәннәт, җәһәннәм. Менә шуңа күрә нәрсә инде ул? Кешене тәнен генә ашату түгел, җанын ашату баланың. Менә булар барысы да керә нәрсәгә? Ятимне тәрбияләүгә керә. Шуңа күрә кафилул ятим, монда инде теге
әллә нигә бер акча биреп, барыгыз, башыма катырып йөрмәгез, менә сезгә 2 көнлек ашарга дип, ул гына җитми инде. Чөнки алар инде кирип китәләр төрле юлларга, менә үз әтисе ничек кайгырткан булса, монда инде шуның белән бетерәм бүгенгә. Кызык хадис бар безнең, бик хикмәтле, ансын инде киләсе дәрескә. Менә монда ничек була? Аллаһ Тәгалә ничек итеп ясады? Менә бар бала, бар әни, бар әти. Шулаймы? Балага әни дә кирәк. Әгәр әти кирәк булмаса, Аллаһ Тәгалә әтине ясап тормас иде. Нәрсәгә Аллаһ Тәгалә шибенне дә кирәк булганга ясаган. Бактерияларда алар кирәк. Үз эшен эшлиләр. Колорадский жук та кирәк. Безне интектирү өчен булса да. Аллаһ Тәгалә шуның бер ние газабы шуа бит. Менә шуңа күрә Аллаһ куйды. Баланың булырга тиеш әнисе, булырга тиеш әтисе. Әни биргәнне әти бирә алмый. Әти биргәнне әни бирә алмый. Бирә алмый әни. Шуңа күрә ир белән хатын талашалар да, ана баласын кыстырады, әти әнигә кайта. Менә миңа кул күтәрде, миңа фәлән. Ул сволочь белән яшәп ятма. Без сиңа үзебез үстерәбез. Беркем дә әтине алыштыра алмый. Кай вакыт бераз сволочь булса да. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез нәрсә ди? Ир белән хатын аерылышса да, тырышыгыз араларын саклап калырга. Бала өчен булса да. Бала өчен булса да. Шуңа күрә мин кайбер егетләргә әйтәм, син хаклы булсаң да, хатының белән аерылганда тырыш мөнәсәбәтне сакларга, чөнки балаларың бирмәячәк ул сиңа. Балаларны алырга кирәк. Балаларга тәрбия кирәк, әтинекен, алар мәхрүм булачаклар. Әти үлде. Аллаһның әмере. Әти юк. Ләкин хәзер әтигә әти бирәме балага? Бала алмый әти тәрбиясе. Димәк, бүтән өммәт өстенә төшә бурыч. Бүтән өммәт өстенә бурыч төшә, нишләргә? Компенсировать итәргә. Әти нишләйде? Яклый, саклый. Өммәт яклый, саклый. Так, әти үлде, бизнес калды. Мөселманнар җыелалар. Әйтәләр, әнигә дә әйтәләр. Син тол хатын, синең 1/8. Не так много. Калганы кемнеке? Ятимнәрнеке. Әти-әнисе булмаса. Шуңа күрә гаделлек торгызырга тиеш. Булар синеке түгел. Менә бу калган мал, әтидән калган. Бу балаларныкы. Балалар кемнәр? Ятимнәр. Шутить не надо ятимнәр белән. Әнигә дә әйтергә кирәк. Не шути, бу ятим малы. Нельзя транжирить там. Минем калды, все алды дагын, каядыр ялга китте, каядыр нәрсәдер булды, все битте, акча битте. Магазинга барып кайтты 1-2 тапкыр. Бриллиантлар җыеп, все битте. Юк. Бу ятимнәрнеке. Шуңа күрә өммәт нишли? Балаларны яклый. Кахф сүрәсе. Стена ишләм дигәндә, әллә кайдан Аллаһ Тәгалә китерде җир өстендә 2 иң изге кешене. Шулаймы? Кемнәр? Хизр белән Муса алейхиссалам. 2 пәйгамбәр килде, әллә кайдан, вообще алар бу авылдан түгел, бу җирдән түгел. Стена ишелә, Хизр килде, мастероклар тотты, растворлар булгатты да, нишләде? Авам дигән стенаны куйды. Муса әйтә, нәрсә булды? Нигә сиңа ди? Монда сине беркем кабул итмәде. Монда сине вообще кешегә санамадылар. Нәрсә диде? Ул ди, анда ятимнәрнең малы ди. Аллаһ Тәгалә ятимнәрнең малын саклатыр өчен әллә каян җибәрде 2 пәйгамбәрен. Шуңа күрә бүтән өммәт өстенә төшә. Ятимнәрне яклау, саклау, малларын, алары инде алга таба булыр әле мал турында да. Шуңа күрә ятим мәсьәләсе исламда бик зур. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука.